Заманса төҙөк йорт-ҡуралар, урамдағы тәртип иғтибарҙы йәлеп итә. Ауылда 2 ҡатлы ҙур мәктәп, мәҙәниәт йорты, почта бүлексәһе, ял итеү паркы, 3 магазин, китапхана, амбулатория бар. Яңыкүл ауылы биләмәһендә 11 милләт вәкиле дуҫ татыу ғүмер кисерә. Уларҙың барыһында туған еренә ҡарата һөйөү, уны күркәм итеү һәм һаҡлау теләге берләштерә. Бөгөн тормош программаһы республиканың гүзәл төбәге Нуриман районы Яңыкүл ауылында. Безнең авыл 17-нче буатта барлыкка килгән дип фарызлайбыз инде. Яшьләр өсөн тренажерный зал бар. Бәләкәй балалар өсөн гаиләләре менән утырырга детский площадкаһы отдельныһы бар. Хрен халган безнең егетләр һикереп төштеләр. Нуриман районы Яңыкүл ауылы данлыклы Әйле кабиләһенең Бүләкәй көҙәй ырыу башҡорттары тарафынан нигеҙләнгән. 14-15 буаттар уртаһында ноғайҙарҙың ҡыҫымы көсәйеү сәбәпле көҙәйлеләрҙең бер өлөшө шул иҫәптән Яңыкүл ауылына нигеҙ һалыусылар Ҡариҙелдең түбәнге яғында урманлы, һыулы урындарҙа төпләнгән. Ҡариҙел йылғаһы буйлап килгәндәр ҙә, унда малдарын әйҙәп килгәндәр инде, малдар аҫрағандар. Унда бик тоҡлоҡлы үлән бар икән белгәндәр. Ул үләнде улар осҡонлы дип атағандар. Был үлән малдарҙы тиҙ һимерткән, уларға бик яҡшы аҙыҡ булған. Шуңа уларҙың бер нисәһе ошонда төпләнеп тороп ҡалғандар. Һәм бына әлеге бөгөнгө көндә күрше Иҫкекүл ауылында бер яланды осҡонлы яланы тип бөгөндә шулай тип атап йөрөтәләр инде. Беҙҙең Яңыкүл ауыл биләмәһенә 6 ауыл инә. Был беҙҙең Бәржәү, Ҡыҙыл Бәржәү ауылы, Ғизәт ауылы, Немесләр ауылы, Яңыкүл, бына центр Яңыкүлдә инде, һуңынан Сатлыҡ ауылы менән Өйәңкүл ауыллары керә. Яҙ көне йылда Ҡариҙел ярынан ташып, туғайлыҡтарҙы һыу баҫҡан. Шундағы йәшәгән халыҡтар өҫкәрәк урмандар араһында кереп, үҙҙәренә өҫкәрәк урындар эҙләп, йәшәр өсөн урындар эҙләгәндәр һәм шунда урман эсендә, ағастар араһында бик күп күлдәр барлығын күргәндәр. Мал аҫраған башҡорт халҡына бит инде күберәге һыу кәрәк. Һыулы ергә утырырға яратҡандар инде, һыулы ерҙә йәшәгәндәр. Шуңа эреле-ваҡлы бик күп күлдәр урынлашҡан ергә килеп ултырып, шул күлдәрҙең иң олоһон Оло күл тип атағандар. 2000 ярым халыҡ иҫәпкә алынды. Был беҙҙең өсөн бик ҙур показатель тип уйлайбыҙ инде. Ни өсөн тигәндә, 2010 йылға ҡарағанда, перепискә ҡарағанда беҙҙең халыҡ артыу яғына киткән. Ауылдың исеме есеменә тап килеп тора. Яңыкүл эсендә һәм уның тирә-яғында бөтәһе 48 күл бар. Беҙҙең яҡта бит инде юк ағасы бик таралған. Ошо юк ағасы таралғанлыҡтан, элек-электән беҙҙең башҡорттар мунсала әҙерләү менән шөғөлләнгәндәр. Шул юк ағасын һыҙырып, ҡайырын һыҙырып, ошо бәләкәй күлдәргә батырып, һалабаш яһағандар, шуларҙы һатып кәсеп иткәндәр инде. Беҙҙең Нуриман белән Иглин районында төп кәсеп лента һуғыу булған. Был лента һуғылған ленталарҙы Бөйөк Ватан һуғышында фронтҡа оҙатҡандар. Сөнки снарядтар машиналар менән йөрөткәндә снарядтарҙы, улар бер-береһенә тейгәндәр һәм шартларға мөмкинселек булған. Улар шартламаһын өсөн ошо лента менән уларҙы әйләндергәндәр. Ошо лента һуғыш ваҡытында бик ныҡ ҡулланған. Ауылда кинәнеп йәшәр өсөн шарттар бик күп. Бына мәҫәлән әйтеп кенә киткәндә, ҡаладан яҡын торабыҙ. Урыныбыҙ күп, еребеҙ күп, күлдәребеҙ күп, ял итәбеҙ тиһәм, бына йәй көне бөтә әбейҙәребеҙ, бабайҙарыбыҙ, балаларының балалары барыһы ла мында ҡайтып, ял итеп, күлебеҙ бар, тауыбыҙ бар, бөтә ыңғай яҡлар. Иң мөһиме инде беҙҙең ер эше менән эшләп була. Беҙҙә
Қарайыр, уңдырышлы қарайыр бізді бұна басударыбыз, мотор етіп сәзіп, ешілсе, ешіл емеш, бәрәңгілер отыртырға бекнік оңайлы орын. Икенседен біздің юка ағасы көп мұнда көбігі ештер, ешқайлар умарталық мән шығырләне. Ауылдың хоқланғыз ғайлелеріне оларға тырышлық қақыз. Олар тырышалар, өздерінсе мотор етіп дүния көтерге тырышалар, өздерінсе ниндейдір кәсіп табып. Яңы яшьтәр урамының күркәм йортларының береһендә Динара менән Руслан Аратовтарның йорты башкалардан аерылып тора. Был нурлы өйдә 5 бала тәрбияләгән, авылдаштарына матур өлге күрһәткән гаилә яшәй. Мин үзем Бөрән районы егетемен. Байназар авылында туып, Асқар авылында яшәнем. Бер вакыты 2005 елда инде. Ошо Яңакүл авылына яңа мәктәп төзергә килдем. Бу вакытта таныштым инде Хәлил Ефетим менән. Мәктәптә бергә мин дә эшләп йөрдем шунда. Кулыннан да килә, теленнән дә килә. Матур мәктәп. Мин төзегән мәктәп дип әйтәм инде. Мәдәният йорты бар. Хәзер спорт менән шөгыльләнү өчен площадка астылар бит инде. Кышкыһын хоккей уйнарга була, конькила шуырга була. Ярдәмләшәләр, һәрбер эшкә нимә әйтсәң дә шуны эшләйләр. Зур кызым шул ашу менән булаша, ике кызым менән бакса менән булаша, кош-корт асрайбыз бит инде, алар ярдәмләшәләр шуга. Өләсәй мәрхүм әйтә торгайны, бер бала юк бала дип әйтә торгайны. Ике бала, бер бала дип әйтә торгайны. Нисә бала булһа, ишкә куш булып үтәләр дип әйтә торгайны. Шуның өчен дә мин 5 бала булуына үземдән бик шатмын. Яшьтәрнең тормыштарын ямьләп кызлары Гүзәлия, Азалия, Камилә, Алтынай һәм Байрас дөньяга килә. Балаларның яраткан шөгыльләре бар. Йырлайдар да, бейдәр дә, спортла үтәләр. Аратовтар районында иҗат һөюсе, төрле ярышларда катнашусы, оста куллы гаилә буларак беләләр. Яңакүл авылында культурганизатор булып эшләйм. 2016 елда иң беренче Ася апайның мастер-классына баргайным. Шуннан алып, хәзер мин төп шөгылем дип әйтәм дә була инде, шуның менән шөгыльләнәм. Мастер-класска Уфага йөрим, Сәрвәр Аслаевага йөрим, һәрбер шәмбе дигәндә инде шунда барып, яңа китапларын изучать итеп, элеккесә нишләп бәниятлар нинди киенгәннәр, шуны изучать итеп без шулай эшләйм. Күбе стилизованный, менә ошо именно безнең төп Нуриман районында булган был муенса дип атала. Тик дәнкәдән генә булган, безнең якта селтәр бик булмаган. Моны элеккесә үдебезнең борынса булһа, моны уже безнең стильләштерелгән. Менә үдемдәге дә шул стильләштерәм, моны уже любой күлдәк белән киергә була. Азалия икенче кылым шуннан инде отдельно бисер плетение менән дә шөгыльләнә ул. Миңа шул ярдәмлаша. Курсакка күлдәк, елән, түбәтәй, ситек тектем. Шул беренче эшем булды инде аны. Моңнан да балаларыма күлдәктәр тегеп кидергә өметләнәм инде. Бәхетле пардар ердә түгел, күктә ярала дигән һүзләр Динара менән Руслан Аратовтарга төбәп әйтелгәндәй. Ишле балала үстерә. Йорт тирәһен гөл сәскәгә ләкүмә, кош-корт та үрсетә. Борынгы кәсеп белән дә шөгыльләнә. Яраткан эше, тәүфиклы балалары улар өчен тормыш яме. Яшь предпринимательләр дә бар. Шуннан соң да безнең эко-салат дип әйтәбез. Бында ситтән килеп, үзебезнең басуларыбызны алып, шунда салат үстерәләр. Яшелсә үстереп, салат, кәбестә шунда үстереп, безнең монда олар шул хәбәрем тәгә басуда күп итеп үстерә, үзебезнең эшчеләребез йетмәй. Үзләре менә төзелеш товарлары саткан магазиндар бар. Бuna оларда хатусылар, оларда бuna йөк ташучылар, шоферлар, шуларга эштәрде табып торалар инде. Үзләренә ылыктырып, аларга да ярдәм итеп, бuna матур итеп рам яһай торган Бикташевтар бар бит инде безнең тәҙрәләргә рам яһап, шулай итеп үзе кырына яңадан ярдәмсыларын ала инде, яшьтәрҙе үрәтә, кемдәр теләге бар. Йәй көне эшләйем дисәң,
любой жерде эште апалайында. Яңакүл авылы халкының төп кәсебе элек-электән игенчелек, малсылык, балыксылык, урмансылык була. Борынгы шөгыль агас эшенә бул төяктә бүген дә тугры калалар. Авылдың алтын куллы уламаны дип даны таралган Рәфис Бикташевтың остаханасына ишек кагабыз. Заготовкаларын әзірләп қойдым. Лестницаға, башқаш бұлайында, башқашларға бұлай заказлар бар. Халыққа сұраған кішіге лестница, башқашлаймын. Ішленген диленкалардан барып алам. Диленка шығарылар. Шундан барып алам да қолғанларын. Шундан тазартам енді. Нинди ушай өзіме, шуларын барып қарап, сойлап олам. Мотор скамейкалар сұрайлар. Тоже юке ағашлары. Юке ағашынан ішленген бет енді. Бізде бет енді юке. В основном юмшақ ағаш. Ишлеуі жеңіл. Бұл декоративный качели. Мында қазір скамейкалар ішленәлі. Мында мастерской ішінде жиям да, тышқа шығарып, шунан весь собирайтып қоям енді. Рамнарын ішлеп қойдым да, пыяла қойса, пыяларын қойып, бесешін бітіріп, уже готовый тәрізі бұла. Гүл соғытлары, сұрайлар, иногда елік простой ғына шей тұрғаным. Қазір әзірек бұрындай моторрақ шайсаң, декоративныйрақ бұлса моторрақ өтінде. Сурет кетірелер де, суретті бір түрлі, ішләсәң уже икенче түрлі көріне. Олардың рахмат сөзләре мені қунатландыра. Мунсала яһау, күмер яндыру, кабык әзерләп һату эшле ят булмаган бул яктарга. Заманында ялан тултырып хуган, хуңарак кәбестә үтереп тә кәсип иткән уңган авыл халкы. Бүген дә бул эшләрдә тергезеп, авыл тирәһендә акса эшләү мөмкинлеге бар. Гомеремдә бөтә ошо профессиялар кирәгә сыкты. Менә әле кайдадыр повар, кайдадыр продавец табылып китәм үз эшемдә. Кайтканда иптәшем менән, балалар менән гел ошо ташландык зданияны күреп, иремә әйтә торганым. Менә шунда эшләһәк, менә нинди матур урын, бик әйбәт булыр иде. Шулай кафе, столовый асып ебәрһәк дип. Шунда кафе асып әлеге көнгә хәтле эшләп йөрибез. Хаялым иде ашатам дип. Нисек, ни эшләргә мин беренче көннән бөтенләй дә белмәй идем. Вакыттан инде бер көн берне төшенеп, икенче көн икенчене менә шулай банкет нисек үткәрелгәнен дә белмәй идем. Хәзер банкетлар үткәреп, натуральный ризыклар пешереп, кызлар менән бергә тырышып эшләп ятабыз инде. Тормышта кемдер килтереп биргәнде көтеп ятып булмай. Тырышһаң дөнья алга бара. Авыл yerендә эше күптең, ашы мул. Вак бәлеш, пельмени домашние. Шундай үҙебезсә тырышабыз бөтәһен дә домашний итеп. Өйдәгесә тәмле булган, просто булган дип шулай тырышабыз инде. Авыл җирендә эш биргән өчен аңа Ходай үзенә ярдәм итсен, Ходай барысына кайтарсын. Халык куанып, әпәйләр свеж әпәйләр пешерәбез, бөтен натураль продукты, мөселман халал азыклары. Минеңсә, уйлап утыра кирәкмәй. Нужно действовать. Уйлайһың, эшләп карайһың, килеп сыга икән, Аллага шөкер дип, алда көннәрдә шул эшне эшләп дальше продолжать. Эшкә киләбез сине, потому что өйгә куып кайткан күк, әйбергә киләбез. Ну, бөтен нәрсәкәйне от души готовим. Как бы коллектив әйбәт, как семья. Милли ризыктар бешерүсе, юлсыларга, ауылдаштарына уңайлыктар тудырысы эшлекле ул кызлары булганда, авылдардың яшәясәгенә ышаныс зур. Кайдан акса табырга? Кемдән ярдәм һорарга дип ултырмайлар. Каршылыктарды йырып, үз кулдары менән тормышын һәм оештырган эшен сын яһау итә. Хаклы ялга сыккан әбиләрде, улы бабайларды берләштереп, әбиләр менән күбрәк ошо агинәйләр оешмаһын оештырдык бит инде. Авыл халкы ничек тә ярдәм итәргә тырышабыз. Бер яңа мәктәбез, яллы классларыбыз зур, үзенең спорт залы, көрәш залы бар. Һуңнан инде балалар баксаһы бар.
Онда безнең күрше авыллардан да алып киләләр, менә дигән мотор ремонтлар эшләнгән. Биехим йырлайм дип әйтә, мәдәният йортыбыз асык. Элек-электән авыл ерендә мәдәният йорты халыкты үзенә әйдәп торган изге урындың бере ул. Яңа күлдә борынгы ялларны һаклауга, йыр-моңга, иҗатка, сәнгатькә булган игътибар артуы куандыра. Коллективға 15 яш 3 жыл үз таптыр. Рәттән халық исемен яуланы. Менә бұл юлы да біз уйдайбыз, халық исемен яуларбыз дип. Мәдәният эшмәкәрләре, хакимият, авыл хакимиятында үзебезнең балаларыбыз да бар. Төрле саралар да катнашабыз. Аллага шөкер, бик актив коллектив. Үзебезнең репертуарлар бар, үзебезнең сценарийдар төдибез, үзебездә бурын-бурындан инде килгән безнең ялларыбыз бар, үзебездә, көдәйсә, шуларны куярга тырышабыз. Безнең Яңакүл авылында күп милләтле халык яшәй. Безнең монда башкорты да бар, татары да бар, урысы да бар, марый да бар. Шуңа карамастан да үзебезнең башкорт йолаларын тергәдергә тырышабыз. Күп ошо төрле милләт халыкы менән әлеге көндә. Шул ук халыктар безнең китапханага бик әүдем йөриләр. Балалар менән, кескәйләр менән, кескәйләр йолаһы тергәдәбез. Улылар менән, улылар йолаһы тергәдәбез. Әбиәлил районына барып бер заман күреп кайттык та, агайнеләрнең көнләшеп кителде. Шуннан кайтып, бuna Резида белән һөйләшеп алдык та, икәүләшеп, әйдәле бездә шем хуже. Давай-ка бездә егетләрне, кызларны җыштырып карайга дип әйтеп. Һәр халган бәрәк безнең егетләр һикереп төштеләр күбеһе. Арабызда теш табибы, бере инспектор борынгы, бере безнең Мына имам хатип, мен үземдә кем торсым, элегелектән партком секретарь булып ташланым, кем булып ташладым, эшләмәгән эшем калманы дигән мак. Безнең күбрәк репертуарыбызда урындагы фольклор менә. Вот озын көй, халык йырлары, вот биюләр. Хау сәламәт булһаң гына кинәнеп дөнья көтергә, сәмләнеп эшләргә, дусларың, якындарың, авылдашларың белән аралашырга дәрт бар. Был яһәттән дә Яңа күлдә барыгы ла хәстәрләнгән. Авылдың үз һауыктыру амбулаторияһы эшләй. 6 авылны хезмәтләндерә. Халык ханына килгәндә 2735 кеше тәшкил итә. Шул исәптән балалар 18 яшькә хәтле 620, 1 яшькә хәтле балалар 18, балалар инвалидлар 12. Көндезге дәвалау стационары эшләй 11 койкалык. 2021 елны 364 пациент дәваланды. Пациентларга уңайлы булыр өчен амбулаторияда аптечный пункт эшләй. Унда льготный рецептлы дару алырга мөмкин, сатып алырга да дару мөмкин. Яңа күл урта мәктәбендә үсеш нөктәһе белем үҙәге эшләй. Уның сектарында укучылар химия, биология фәне юнәлешендә алдынгы алымдарды үзләштерә. Точка роста программа буенча бара бит инде. Һәм 3нче елны без цифровая образовательная среда буенча оборудование алдык бит инде. Был оборудование безгә бик ярдәм итә. Һәм безнең мәктәптә әүдем милли спорт төрләре алып барыла. Ул ук атыш, көрәш һәм таяк тартыш. Әлеге вакытта 4 авылдан балаларда йөртәләр. Уның өчен безнең үз автобусыбыз бар. Мәктәптең уңышлары бик зур дисәк тә була инде. Безнең биология һәм химия, экология ягыннан бик әүдем эш бара. Былтыр безнең укучыбыз Элиза призер республиканской олимпиады булып кайтты. Яшь буынга өлгө булырлык шәхестәр күп сыккан Яңа күлдән. Медицина фәннәре докторы, профессор Мәхмүзә Гайнуллина, Башкортстандың аткаданган төзүчесе Рифкат Шәйдуллин, республиканың аткаданган авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре Азамат Нусратуллин, Мирхат Тимиргазин һәм башка билдәле шәхестәре менән горурлана авыл халкы. Бүген үсмерләрне улар өлгөһендә тәрбияләүдә зур эш алып барыла.
ардаклы шәхестәребезне без онытырга тиеш түгелбез. Баһау Нуриманов белүгезсә бит инде күренекле революционер. Укучыларыбызны патриотик рухта тәрбияләү өчен менә музей барлыкка килгән бит инде. Бу мәктәп музейында уның турында менә алдыгызда шәҗәрә тора. Шәҗәрә һәм уның Өфе калаһында яшәгән йөртләрендә булган билдәле урындары хүрәтләнгән. Уның исемен мәңгеләштерү өчен үзебезнең туган районыбыз Нуриман районы дип аталган бит инде. Безнең шулай ук мәктәптә пионер дружина эшләй ине вакытында был пионер дружинаһы ла шулай Баһау Нуриманов исемен йөрөтте. Үзебезнең туган авылыбызда инде Баһау һәм Нуриманов исемле урамдар бар. Һәр кем менән бүлешергә күңелендә бер кысак йылы таба белү сифаты мәңгелек. Шуга ла тормыш сынауларына бирешмәй, үткәндәрнең каберен белгән, бүгенгеһенең кадерен белгән халык яшәй. Мәсеттебез бар, бына ислам динен югалтмаскайын, менә дигән матур мәсеттебез, шәхестәребез бик күп, бына улар күп итеп ярдәм итеп ебәреп, бергәләшеп, авыл халкы бердәм булып, йыелышып ошо мәсетте төзеп куйдык. Һәр вакыт мәсеттә халык һәрбер намазы азан әйтелә. Ру нази ну әмәр нә Мәсеттебез исемен йөрөтә Хайруллин Баязит дигән бер бик укымышлы күркәм бәндә булган инде, имам булган шундай. Менә шуның исемен йөртәбез, алхамдулилла. Аның исеме инде Дустар мәсете дип атала. Ошо мәсеттебездә дин дәресләр алып барабыз. Менә күреп торасыз инде, кызларыбыз, егетләребез гарәп букваларын матур итеп өйрәнеп, шуларны кушып өйрәнергә тырышабыз инде, алхамдулилла. Рамадан айында бит инде таравих намазлары була бит инде. Менә ошо мәсеттебезгә килеп, таравих намазларын үтәргә тырышабыз, алхамдулилла. Яңа күл авылы көндән-көн үсә, матурлана. Йылдан-ел яңа йорт төзүче яшь гаиләләр һаны арта. Юлдар халына, агастар ултыртыла. Тулы-һылу елгаларга, күлдәргә, карагайлы урмандарга бай авыл кешеләренең күңеле саф, тормышы етеш. Авылның халкы үзара тату яшәй. Күп милләтле халык булуга карамастан, бер-беренә ярдәмлашып, асык йөзле, кунаксыл халык яшәй. Каян гына килһәләр дә, "О, һезнең авылда бигрәк кунаксыл кешеләр яшәй" дип аптырап китәләр инде. Бына Салават районнары килгәне бар, безгә кунак булып килгәннәре бар бит инде. Шуларны каршылап, уларны хыйлап, улар менән аралашып, без үзебездә ошо Әйле кабиләһеннән булгас, Салават тукымы дип ханайбыз инде үзебезнең як башкортларын инде. Шуңа кунаксыл халык бездә, асык халык, асык йөзле. Тормыш мәгънәһе үз йөреңдә хаклау дип аңлыйм. Чөнки бына безнең бит инде йөрдәрбез бик күп, Аллага шөкер. Йөрдәрбез бик күп. Ошо йөрдәрдә эшкәртеп, ошо йөрдә эшкәртелгән ризыктарны ашап, көндә туган таңга рәхмәт әйтеп, тыныч яшәүебезгә куанып, бына ошо тынычлыкты хаклап, үзебезнең туган йөребезне хаклап, яклап яшәү безнең тормыштың мәгънәһе дип аңлыйм.